Айзира Гәрәева, Акчура. Мінжие. Дүртенче бүлек. Сәнгать дөньясына танылган композиторның үзеннән фатиха алды. Хәтта кешегә чын канатлар таксалар, күңеле бу кадәр очынмастыр. Ул бит укырга керәчәк. Чынын әйткәндә, аның хыялы җырчы түгел, ә пианистка булу. Аз гына буш вакыты чыктымы, кала кинотеатрларына чапты. Телсез кинолар һәм шул кинолар барганда фортепианода уйнаучыларны тыңлап әсәрләнде. Бер кисәге ипи өчен уйнаган бу музыкантлар чын профессионаллар. Бетховен кебек музыка даһилары иҗат иткән әсәрләрне шул дәрәҗәдә камил уйныйлар. Мінжие бар дөньясын онытып, музыкага кереп китә. Бөтен җаны классик әсәрләрнең камиллеген сеңдерә. Күңелендә югары сәнгать үрнәкләрен аңларга, алар югарылыгын тыйымларга омтыла. Шул музыкантлар төсле уен коралларында уйнарга өйрәнү теләге көннән-көн ныгый. Әгәр ул музыкантлыкка укый башласа, бу бит хыялы тормышка ашкан дигән сүз. Танылган татар композиторы, татар операсына нигез салучы Нәҗип Җиһановтан укырга керергә фатиха алган көннәрдә Мінжие эшче кызлар тулай торагында яши иде инде. Яше 16-га җиткән, эшчеләр мәктәбендә укып йөргән бер кыз иде. Бу чорда тулай торак бүлмәсендә урын табу зур бәхеткә тиң күренсә дә, бер бүлмәдә дистәләгән кеше яшәгәнне һәм аларның төрле җирләрдән, төрле юллар үтеп калага килүләрен исәпкә алганда, яшь кызны һәр яклап сыный торган урын булды ул. Карашлары төрлечә. Берләре яшьтәшләрен күрә алмый, берләре үлеп ярата. Тормыш мәгънәсен эзләүчеләр югалтканнарны юата. Тегеләре буларны батыра. Кем уясында, кем урамда тәрбия алган, кем ни күреп үскән дигәндәй, һәр кайсының үз юлы, үз кайгысы. Мінжие башта эшкә, аннары мәктәпкә укырга чаба. Хәдичә апаларында ташламый. Шулай завод, мәктәп, асрамалык чоры узган өй арасында бетерелә. Арып-талып, тулай торак бүлмәсендәге урынына кайтып ауганда исә, һаман бер төрле дуга кыла. Я Ходаем, мине туры юлдан алып бар. Начар юлларга кертеп адаштырма. Миңа укырга, белем алырга ярдәм ит. Юнсезлекләрдән, начар хәлләрдән үзең сакла. Мінжие каланың бормалы урамы буйлап атлап килә. Кала урамындагы бер-берсенә бирегеп диярлек үскән йортлар, шулар ишек алдындагы каралты куралар, язмышның бормалы юлына буйсынып тезелгәннәр диярсең. Шул урамдагы асты таш, өсте агач 2 катлы йорт, бер бай йорты, Мінжиянең дә көн күргән җире. Ятимә кызны кала шунда сыендырып, ачлы-туклы яшәтсә яшәтте, түбәле итте бит. Урамдагы тәкәббер торган бай йортларына кереп чыгып йөрүче кырыс чырайлы ирләр, аларның аяк арасында буталган, урамда йөгерешкән, алама-салама киенгән хәерче балалар, урам колонкасыннан су тарткан түтәйләр күренә. Элеккеге нигез хуҗаларының ара-тирә яшәп калган сыңар-сыңар варислары белән бергә җан асрарга урын, яңа тормышка ышаныч, баш очына түбә тапкан яңа хуҗалар катышкан кала урамы бу. Ак якалы каланыкылар белән чабаталарын өстерәп килгән авылныкылар, кенәз варислары белән морза балалары, кызыллар белән кызыллар буталган урам. Алай димәс идең дә, бу хакта өй эчендәге җиһазларны ташыганда кайрылганга күрә ябылып бетә алмыйча интеккән, яртылаш ачык торган биек агач ишекләр сөйли. Бу хакта акшары кубып яртылаш ялангач калганга кыенсынудан
җиргә сеңгән капка ташлары сөйли. Бу хакта әле күптән түгел генә шушында нәсел нигезен салганнарны эссе җәйләрдә күләгә ясап куандырган. Хәзер исә бераз һава бозылып, җил купса, сынып, ик-йыкларын, түбәләрне җимерердәй булып үскән агачлар сөйли. Бу хакта җил яңгырда төссезләнеп киткән тәрәзә кәрнизе бизәкләре сөйли. Бу хакта мөшкел хәлдә калдырылган, таланган, куылганнарның нигезләреннән аерыла алмаган рухлары бер ачып, бер япкан тәрәзә капкачлары, ишек төбендәге чит ятлар таптаудан сыкраган бусагалар сөйли. Хикәятләре озын, көн-төн дәвам итәр. Мәңге бетмәс, өзелмәс төсле. Әмма тавышлары шыгырдавык, тәңкәгә тиеп ачуны кузгата торган өзек-төтек шомлы авазлардан тора. Шуңа хикәятләрен тыңлыйсы да, аңлыйсы да килми. Агыйдел буйларында тургай сайрауларын, шишмә челтерәүләрен, урман шаулавын, табигатьнең һәр гаҗәеп, кабатланмас аһәңен ишетеп тоеп үскән Мөнҗия ул тавышларга озак ияләште. Ияләште дип, кайбер вакытта шомлы авазларны моңлы сагышлы авыл киләренә төрде. Кайбер вакытта яңа заман яшьләреннән отып алган дәртле күтәренке җырлар белән дер селкетте. Тора-бара таш капка, тәрәзә капкачлары, бусага ишекләр, яшьлеген Казанда каршылаган асрама кызны хикәят итәрләр. Әлегә алар тынып калдылар төсле. Чөнки Мөнҗия 2 катлы бай өенә ерак җирләрдән йөзләгән чакрымнарны үтеп килеп ирешкән хәбәр алып килде. Һәм «Мин китәм» диде. Ятим калып, тормыш сукмакларында бәргәләнә торгач, Урта Азия якларына кадәр барып чыккан бер туган апасыннан хат алды ул. Сөембикә апасы кияүгә чыккан, гаилә корган икән. Чит гаиләдә яшәткәнче дип, сеңлесен үзенә сыендырырга карар иткән. Мөнҗияне Кыргызстанда укырга керерсең дип, үзе янына чакырып хат язган. Шул хат менә ниһаять кулдан кулга, танышлардан танышларга йөри торгач, иясен килеп тапты. Хәдичә Мөнҗиянең кат-кат укылган хатны өстәлгә куйганын түземсезләнеп диярлек көтте. Кыз ничектер гаепле кеше төсле аска карап кына китәргә карар кылуын әйтте. Аннары: Хәдичә апа, бер туган апага ышанмасам, аңар бармасам, диде дә җөмләсен бетерми туктап калды. Дөрес әйтәсең. Яхшы булыр Мөнҗия. Хәдичә кыз консерваториягә керергә җыенып йөргәнгә күрә, бәлки китми калыр дип өметләнде. Аның уен сизгәндәй Мөнҗия: Хәдичә апа, ташламам, диде. Алай димә. Син узакка китәрсең, Мөнҗия. Барысын ташлап китәсең бит. Гарип хатын күзенә тулган яшьләрен сөртеп алды. Тәрәзәгә табарак борылып утырды һәм урамга күз ташлады. Кышкы кала урамыннан бер кыз бала чана тартып бара. Үз-үзенә сөйләнәме, килиме шунда? Кардан шуган чана тавышы сүзләрен күмә килә. Ныклап ишетелми. Юлда очраганнар бу кызы чанасына утырткан бәләкәй апайын шулай олылар чарышадыр дипме туктап карап калалар. Әмма шәлгә төренгән баланың һич кенә дә бала түгеллеген абайламыйлар. Мунчага килгәннәр игътибар итте. Ачык күрде. Аяклары үсми калган кичкенә буйлы Хәдичәне үзеннән берничә дистә яшькә кечерәк асрау кыз балаларча бакты. Чанага утыртып, мунчага алып килде. Шишенергә булышты. Үзе эченнән нидер көйли, нидер сөйләнә.
үзе авыру хатынны гомер буе караган кебек, җайлап кына юындыра. Хәдичә юл буе үзләренә төбәлгәннәрне шәл астыннан гына карап килүен килде. Ләкин түземлеге бетте. Кырыс тавыш белән кычкырып куйды. Мөнҗия! Кыз дәрт итте. Уе белән әллә кая китеп барган бит. Авылларындагы мунчада әнисенең юындырганын көтеп карап утыра икән. Балаларына күңелле булсын дипме, аркаларын такмаклап ышкый. Тегеләре көлешкән, чырык-чырык килгән булалар. Бер-берсен шаярталар. Ул чакта күңелле иде, ә менә хәзер нишләптер? Шул такмаклар искә төшкәч, күзләреннән яшьләр тәгәри. Мунчада тирләп юына диярләр. Елап утыра димәсләр дип, яшьләрен хәтта сөртми. Хәер, ничек сөртсен сабынлы куллары белән? Мөнҗия! Ялам, кайнар суны күбрәк салдым әллә? Хәдичә апасының үтә күренмәле тәнен пешердем әллә? Мөнҗия, нәрсә сөйләнәсең? Бөтен кеше безгә карый. Синең зарыңны тыңлап, юынырга оныттылар әнә. Хәдичә апа, кем зарлана? Син! Мин бит такмак әйтәм. Әйтсәң, кеше аңларлык итеп әйт. Авылда чакта әйтәләр иде. Истә калмаган инде. Әйтәм, баягыдан бирле телең тик тормый. Әле генә ачуланып алган Хәдичә Мөнҗиянең табактагы суны алыштырганда күз яшьләрен сөртеп алганын шәйләде. Кызганып куйды. Шунда сулы табакны алдына китергәнне көтеп торды. Һәм кызны мактап куясы итте. Мөнҗия, син бит бик әйбәт кыз. Такмакларыңны мин дә аңларлык итеп сөйләйәме? Мөнҗия Хәдичәнең арык тәненә чиста суны акрын гына агызды. Бала кешегә төс булмаган бер уйчан караш белән чын барлыктан аерылды. Һәм теленә килгән юлларны кабатлады. Утын пешән чанасы, утрасы да чабасы, әтисе кискән утын түгел, инәсе яккан мунча түгел, минем кулым түгел, Гайшә Фатыйма кулы. Көндез уйнасын, төнлә йокласын, әтилә-әниле булсын, алтын канатлы булсын, сау сәламәт булсын, озын гомерле булсын, бәхетле тәүфиклы булсын, олыларны олы итсен, кешеләрне кеше итсен. Бераздан инде Хәдичә такмакны чанага утырган килеш елмаеп кына тыңлап кайтты. Минем кулым түгел, Гайшә Фатыйма кулы. Көндез уйнасын, төнлә йокласын, сау сәламәт булсын, озын гомерле булсын. Эх, сабый чагында шулай теләсәләр, бәлки имгәк калып интекмәс иде. Кеше кулларына, кеше каравына мохтаҗ бер гарип бәндә өчен яшәүләре бер дә рәхәт түгел шул. Җил тәрәзә төбенә яшел каен яфрагын очыртып алып килде. Бераз күз алдында бетерде һәм кабат очыртып алып китте. Хәдичә яфракны тотып калырга теләдеме? Тәрәзәгә таба тартылып куйды. Асрамага алдылар дип. Яши-яши, Мөнҗия аларның туганнарына әйләнде төсле. Ачлыкны, авырлыкны уртага салып бүлештеләр. Ярдәмчел кыз үзен сыендырган өчен рәхмәтне меңе белән кайтарды. 1000 кат тир түгеп кайтарды. Укырга омтылды. Эштән дә качмады. Ул Хәдичәгә бер таяныч, иптәш иде. Инде менә аерылышыр вакыт. Китмә, ташлама, ераклашма туган үскән җиреңнән. Ни генә күрсәң дә юлыңда миһербанлы бәндәләр очрамый калмас. Укырга керергә дә мөмкинлек ачылып тора.
Эй, кыз бала, никләр Казаныңнан айрыласың? Никләр хыялыңны бер читкә этәреп, еракларга ашкынасың? Үз яшьләрен тагын тотып кала алмады. Тагын елап җибәрде. Аннары юлга җыенып йөргән Мөнҗияне янына чакырып дуга кылды. Мөнҗия, син бик матур, әйбәт кыз. Игелекле, тәртипле, күңелең киң, бик мәрхәмәтле син. Бер кайчан алдыңнан аш китмәсен. Мөнҗия кешеләр ярдәменә мохтаҗ. Тумыштан гариплек газабын татып яшәгән хатын дугасы белән Казанны калдырып, ялгыз башы ерак юлга кузгалды. Казаннан Мәскәүгә кадәр бара торган поезд вагонында барлы-юклы кием, документлары салынган янчыкка башын терәүгә, Әвен базарына китеп тә барган. Поезд туктаган, кешеләр тыз-быз килгәнгә уянып китсә, бар әйберләреннән җилләр искән. Бер документсыз, бер тиен акчасыз Мәскәүдә калуына ышанмыйча, Мөнҗия үзе утырган тирәдән, вагон идәненнән әйберләрен эзләргә кереште. «Әйберләрем кая киткән соң? Баш астына куйган идем бит!» дип өзгәләнде. Шул тирәдә утырып барган бер ир аңар русчалап нидер әйтте. Әмма Мөнҗия аңлап җиткермәде. Ул исә Мөнҗиянең татарчасына төшенми. Шулай да кызның бәләгә тарыганын, янында утырып барган башка юлчыларга ышануы, бер катлылыгы аркасында зыян күргәнен чамалады күрәсең. Үзенчә аны юатырга, хәленә керергә тырышты. Бераздан алар танышып киттеләр. Вагоннан да бергә төштеләр. Ир Мәскәүнеке икән. Мөнҗияне әнисе фатирына барырга, шунда куна калырга күндерде. Вокзалда бер үзен калдырып китәргә кыймады. Үзе белән ияртеп алып китте. Мөнҗия нишләсен? Гомерендә беренче мәртәбә күргән Мәскәү вокзалында бер тиен акчасыз, бер сынык иписез басып калсынмы? Яңа билетлар алганчы 10 көнләп 7 ят кешеләрдә калырга туры килде. Әгәр дә юлына шушы мәрхәмәтле адәм очрамаса, бу башына төшкән бәләдән ничек котылыр иде? Күз алдына китерә алмады. Әлбәттә, документларын эзләтеп карадылар, ләкин файдасыз. Ул вокзалда кем генә йөрми, ул поездга кемнәр генә утырмый. Шулай да башына төшкән бәләсе кимеде. Яңа танышлары билет юнәтеп бирде. Булай алар кызны үз итеп, бөтенләй китмәскә дә үгетләп карадылар әле. Мәскәүдә кал, укырга кер дип киңәш иттеләр. Әмма Мөнҗиянең апасы янына бару карары нык иде. Шуңа күрә билет алгач, ул юлын кабат дәвам итте. Әйтерсең, һәр юлның үз югалтулары. Карлы-буранлы урман юлы иле балалыгын кайырып алса, инде монысы әтисеннән, туган җиреннән тәмам айырырга теләгәндәй, исем-фамилиясе язылган документларына кадәр җуйдырды. Бу вакытта Совет илендә документсыз калуның никадәр куркыныч һәм кеше язмышын бөтенләй көтелмәгән якларга бурып җибәрә торган хәл икәнен төшенеп җиткермәде. Билет булганга куанды. Берничә айдан соң аңлады. Әмма барыбер бу хәлнең еллар узган саен ныграк әрнеткән яралар ясыйсы алда иде әле. Бишенче бүлек. Россия үзәгендәге аш, җимерек, шул ук вакытта үзәккә үткән суык дөньядан котылырга, качарга теләгәннәрнең ел дәвамында яшелчә җимештән üzülмәгән, шул сәбәпле азмы-күпме тук җирләр тыелган җылы Азия якларына таба юл тотулары гаҗәпме? Түгел, әлбәттә. Төшләренә кереп карамаган болытлардан биегрәк Тянь-Шань таулары буйларында йөрерләр,
Казахстан, Үзбәкстан, Таҗикстан, Кытай шикләрен таптарлар дип. Кем юраган? Ни укыдым, тиз укыдым әйме? Бер кем рәхәттән качмый. Михнәт теңкәсен корытканга туган җирләреннән аерыла. Тора бара аларны туган якларында калган газизләре бәхет эзләп чыгып китүчеләр дип атыйлар. Һәм гомерләре буе атларын көтеп яшиләр. Китүчеләр исә Нужа бабай куып йөртә диләр. Һәм гомерләре буе кайларга гына барып төпләнсәләр дә җирсеп яшиләр. Менә шулай Фрунзе шәһәре инкыйлабтан соңгы елларны Нужа бабай куып китергәннәр белән тулды. Алар Кыргызстан башкаласында аяк астында унаган кирпеч балчык, такта кисәкләре белән әтмәлләнгән алачыклар, киез тирмәләр, кечкенә уем кадәр тәрәзәләре җир белән тигез землянка өйләр корып, яңа урамнар барлыкка китерәләр. 30нчы еллар башында исә төрле милләт мөхаҗирләренең хәлен яхшырту һәм аларны эш белән тәэмин итүгә юллар ачылып китте. Моңар Чехословакиядан килгән интернациональ ярдәм сәбәпче булды. Үзләре белән бергә сәнәгать җиһазлары алып килгән чехлар булышлыгында шәһәр үсә, ныгый башлады. Эшчән, көн-төн дими тырышкан совет кешеләре көче белән беренче 5 еллык төзелешләр алып барылды. Уку йортлары, хастаханә һәм башка биналар корылды. Авыл хуҗалыгы өчен яңа үзәнлекләр үзләштерелде. Инде 1935-1938 елларга дистәләгән төзелешләр тәмамланды. Парклар ясалды. Хәтта 3 катлы йортта калкып чыкты. Яңаша итеп төзелгән матур таш диварлар салынган. Совет яшьләренә зур мөмкинлекләр вәгъдә иткән уку йортлары ачылып торган калада яшь кызга яшәүе, көн күрүе күпкә җиңелрәк булыр кебек. Әмма кыз 3нче ай инде үзгә бер сагыш белән үкседе. Әле мендәренә капланып елады. Әле тавыш-тынын чыгармаска тырышып сулкылдады. Авылда, Казанда күз яшьләренә бер генә тапкыр чыланмады. Ул елаулар кайгыдан, кагылып сугылудан иде. Хәзер ни күтәреп булмастай авырлык, ни ачы кайгы башына төшмәде югыйсә. Әмма чит җирләрдә күңеле рәхимсез язмышына үпкә рәнҗештән, чарасызлыктан әрнү белән сыктады да сыктады. Чөнки ул кияүгә чыгарга тиеш иде. Апасы шулай диде. Документларыңны рәткә салыр, фамилиясын бирер, диде. Газиз туфракларыннан айрылган йөзләрчә татарлар җирләшкән Урта Азия халыклары, кыргызлар, казахлар, үзбәкләр арасында белемле кыз, калымлы кыз санала. Һәм бу сүзләр бигрәк тә татар кызларын күз алдында тотып әйтелә иде. Кыргыз егетләре Россия үзәгеннән килгән булдыклы, чиста һәм белемле татар кызларына сокланып, аларга өйләнү өчен бөтен тырышлыкларын куя. Хәтта улларына киленне үзләре сайларга, борынгыдан килгән тәртип белән өйләндерергә тырышкан әти-әниләр моңа каршы тора алмый. Яңа кызыл буын яңача яшәргә омтылды. Хәерче крестьян гаиләсендә туып үскән Ширгази Ташкенттагы Үзәк Азияның Ленин исемендәге берләшкән хәрби мәктәбен тәмамлап, лейтенант дәрәҗәсенә иреште. Кыргыз кавалерия полкының пулемет эскадроны взводы командиры буларак совет өчен күп батырлыклар куйды. Ләкин әлегә башлы күзле булырга өлгермәгән иде. Ширгазиның татар кызына өйләнү теләге хәрби иптәшенә карап ныгыды. Ул якын дусты Сөембикәнең иренә һаман бер сүзен әйтә килде. Менә миңа синеке төсле үзе акыллы, үзе укыган, үзе эшчән татар кызы кирәк. Бит андый кызны эзләп ерак китәсе дә юк икән. Сөембикәнең сеңлесе Мөнҗия Казанда бер үзе яшәп ята. Апа кеше сеңлесен һаман юксына, аның өчен борчылып йөри. Менә үз яннарында торыр.
Аннары бер дигән хәрби ир аны көтеп тора лабаса. Иң гаяр холыклы, нык һәм көчле кыргыз егетләреннән торган кавалерия командиры бит ул. Мөнҗия апасы белән җизнәсенең үгет нәсихәтләренә 3 ай елый каршы килде. Аннары килеште. Язмышына буйсынды. Апа кеше кардәшенә юнсезлек теләмәс. Димәк, чыгарга кирәк. Шулай гел көтмәгәндә уйламаганда, хыялларыннан тагын да ераклашып, хәрби хатынына әйләнде. Бер караганда, Мөнҗия бу хәлләрне язмыш, тәкъдир дип, үзен-үзе юатырга тырышты. Ләкин ул кайбер мизгелләрдә үзен әле һаман Казаннан утырып киткән поезд вагонында бара кебек хис итә. Поезд ниндидер колак ишетмәгән, күз күрмәгән җирләргә таба ашыга. Тимер юлга бәрә-бәрә ашыга. Шул поезд вагонында документларын урлаткан ятимә татар кызы бәргәләнә. Туктатыгыз поездны. Төшерегез аны. Күрмисезме әллә? Аның шам дисә хыяллары, җирләрне яулыйм дисә, нык хыяллары бар. Әмма бер кемдә йөзләгән татарларның тормышын тау-ташлар арасына төяп киткән поездны туктатмый. Язмыш вагоны бикләрен ачып ташларга бер кемнең куәте җитмәс. Чөнки илдә корылган система вагонын теләсә кайсы вакытта, теләсә кайсы поездга тагып җибәрүләре бар. Төшеп калырмын димә. 6нчы бүлек. 1937-1938 елларда Советларга каршы элементларны табу, юкка чыгаруны күз алдында тоткан, үзәкләштерелгән, махсус оештырылган масса күләм операциялар игълан ителде. Сталинчылар элеккеге инкыйлапчылардан арынырга, хакимлекләрен ныгытырга кереште. Бу ил күләмендә уздырылган коточкыч репрессия чараларының бер өлеше кулакларны, аларның балаларын эзәрлекләүгә таба юнәлтелсә, икенчеләре чит ил шпионнарын ачыклауга юнәлтелде. Хәтта шул дәрәҗәгә барып җиттеләр. Кешене хөкем итәргә суд үткәрү мөһим күрелми башлады. Җирлектәге партия оешмасы җитәкчесе, НКВД начальнигы һәм прокурордан торган өчлек җыелышларында меңләгән кешеләрнең язмышлары хәл ителде. Кемнәргә 10 ел сөрген, кемнәрне атарга, барысына карар чыга торды. Советларга каршы дип табылган элемент ни кылган, ни сөйләгән, чынлап әйткәнме, чынлап каршы килгәнме, бер Ходай белә. Әмма чекистлар өчен барысы ачык. Көч кулланып гаепне танытулар, ялган шаһитлар, шымчылар ярдәмендә элементның һичшиксез Совет иленә зыян зарар салучы икәнне раслаулар, барысы кәгазьләргә кире каккысыз документ рәвешендә теркәлә бара. Әйтерсең, бу гаеплеләр Совет илен яшереп кенә кискәләргә, турарга маташкан көяләр. Тизрәк аларны үтерергә, тынчыктырырга, изгәләргә кирәк. Көя урынына күрелгән бәндәнең зыялы бер галим, яки шушы советлар өчен инкыйлап вакытында батырларча көрәшкән бер ярлы баласы, яки йөзләрчә совет кешесенә аң белем бирергә тырышкан мөгаллим, шәһәр төзегән инженер, хәтта республиканы җитәкләүе дә мөһим түгел. Сугыш бармаган, әмма барбер җаннар елга булып күкләргә ашкан еллар. Кара коңгызлардан якыннарыңны яклый, хатыныңны яки иреңне коткарып кала, балаңны саклый алмаган заманнар. Күрше күршене, туган туганны, хезмәттәшләр бер-берсен тереләй ашаган караңгы төннәр. Үзләрен, гаиләләрен саклап калу өмете белән меңәрләгән ялган шикаятләргә кул куелган авыр, куркыныч, тынычсыз көннәр.
Менә Минҗиянең ирен 1932 елдан эшче крестьян кызыл гаскәрендә хезмәт иткән 27 яшьлек лейтенантны 1938 елны партия идеологик яктан тотрыклы, мораль яктан ныклы түгел дип тапты. Берләшкән партия комиссиясе репрессиягә эләккән абыйсын кызганган өчен, эшкә, хәрби бурычларына салкын караган, тотнаксыз булган өчен, территориаль системаны дискредитацияләгән өчен шелтә белдерде. Ай-һай, гаепләре күп җыелган. 1938 елның май айында уздырылган партия җыелышында сәяси үсеше канәгатьләнерлек дисәләр дә, хәрби җитәкчегә коточкыч бәяләмә бирелде. Партия биремнәрен төгәл үтәми, үз өстендә эшләми, эшенә гадел карамый, хезмәттә һәм партия эшендә үзен күрсәтми, үз эшенә бикләнгән, дисциплинасы, авторитеты юк. Бу Сталин тарафыннан Кызыл армия җитәкчеләре сафын ил күләмендә чистарту галәмәте идеме? Әллә бөтен сәбәп репрессиягә эләккән абыйсын кызгануда идеме? Аңлашылмады. Территориаль системаны дискредитацияләгән, ягъни максатчан рәвештә алдан уйлап системага каршы килүче, аның авторитетын, дәрәҗәсен төшерүче дип табылган бит ул. Моңар дәлилләр, фактлар исә партия бәяләмәсендә күрсәтелмәде. Әмма ул тиешле кешеләр өстәленә, тиешле папкаларга, делаларга салынды. Илчебай кызының тормыш капкасын репрессия икенче мәртәбә какты. Какты гынамы? Кайырып ачты. Наркомат коридорында үзен чакырганны көтеп торган Минҗия әле ерактагы, әле якындагы бүлмәдән ачынып кычкырган тавышларны тыңлады. Һәр бүлмәдә бер газап чигүче һәм газаплаучы. Монда һәр бүлмәдә, теге чакларда аларның авылларында, һәр өйдә шулай иде. Үзәген үзгән, җанын телгәләгән, канын качырган шушы мәл аңар бик тә таныш кебек тоелды. Теге юлы өйләренә иртән бәреп кергәннәр дә шулай кыланды бит. Акырдылар, туздырдылар, куркыттылар. Аннары әле урамда каңгырап йөргәндә, башкаларның өйләрендә бер-бер артлы оештырылган мәхшәр хәлләрне читтән генә карап күзәтеп йөргән иде бит. Бала хәтере алдамый. Чөнки һәр хәлне ничек бар, шулай сеңдереп барган. Менә аз гына кагылуга барысын ачып салды. Беренче репрессия камчысыннан калган һәм һаман төзәлеп бетмәгән җүләр әрнүен бугазындагы никадәр йотарга тырышып та, бары тик җырлаган чакта гына язылып китә торган тиер-тиер укмашкан ятимлек ачысын, һәммәсен бөтен җаны тәне белән тойды. Калтырана башлаган куллары белән үзен үзе кысып кочаклады. Әйтерсең, ул авырып яткан әнисенең тешләренә кереп саташтырган әрвахлар өрәкләр чолганышында калды. Газаплардан тилмергән, җәфаланган рухлар бүлмәләрдән чыгалар да, баш очына килеп туктаусыз ләгънәт укыйлар. Җан ачысы белән үкси-үкси, йылый-йылый, кычкыра-кычкыра. Югыйсә бу кадәр чарасызлык кайлардан килер? Ләкин нигә аны каһәрләргә? Нигә аны каргарга? Барыгыз, әнә бүлмәләрдә утыра сезнең җаннарны кыючылар. Ирен торган җирләрен тентү тикшерүләр аркасында Минҗия әллә ничә төн йокламаганга күрә хәлсезләнгән. Алайда аягүрә тешләнә башлавыннан куркып, үзен кулда тотарга тырышты. Аркасы белән салкын диварга терәлде. Шулай иткәч, бераз аңына килде төсле. Коридорда сакта торганнар аңа астан гына карап куйды. Нарком коридоры тәүлекләр буе таш күтәргән, таш ваткан, егәрлекләре ташып торган ирләрне дә,
партия кәнәфиендә утырган, хәтта үзләре халык дошманнарына каршы көрәшкән җитәкчеләрне дә сындыра. Иң алдан менә шулай башкалар күргән газаплар белән очраштырып, йөрәкләренә курку хисен йөгертә. Курку үтеп кердеме, ярты эш тәмам дигән сүз. Ничек телисең шулай бөгәргә, бетерергә, юкка чыгарырга җиңел. Ничектер тагын аягүрә йоклап киттеме? Бүлмәләрдән ишетелгән тавышлар ераклашты, ишетелмәс булды. Мөнҗия йөрәген курку чарасызлык хисеннән саклар өчен калкан тапты. Әтисенә дәште. Әти, күпме гомер үткән, ә безнең сөйләшкәндә югайымы? Күпме гомер дип, 10 еллап бар инде. Әни исән чакта минем турыда 18-нче елда дөньяга килдең дип сөйләнә идегез бит. Димәк, миңа хәзер 20 тирәсе инде. Соң, документларымны урладылар бит. Ул хакта бер дә сөйләмәдем шул. Күңеленә килгән беренче уен шулай тышка чыгармый эчтән генә кабатлагач, сулышы ачылып китте төсле. Катканаклы юлдан абына-абына барган җирдән үләнле тигез сукмакка чыктымыни. Шул сукмак буйлап, акрын гына мәчеттән кайтып барган әтисе артыннан сөйләнә-сөйләнә ялан аяк тәпиләде. Белмәйем инде, нигә менә шулай килеп чыга. Һаман әни дип елыйм, я җырлыйм. Әни дип авылны сагынам, әни дип өебезне, бакчабызны, Агыйделне юксынам. Нәмәгә шулай икән, әти? Әллә кулларымда интеккәнгәме, һаман әни диям? Әллә аның киткәнен күргәнгәме? Таңда бик интекте, саташты. Кулларымны кысып тотты да, Мөнҗиям, сине кемнәргә калдырайым? Сине миннән башка кем яклар, саклар дип, изгәләнде бәгыркәем. Исеңдәме, әти? Иртә җитеп килә иде. Мулла бабай ясин чыкканда, йөзләре алсу таң төсле яктырды бит аның. Мөнҗия хәл алырга теләгәндәй, бераз тын калып торды да, кабат әтисе артыннан йөгерде. Әти, хәзер менә әти дим. Исеңдәме, син мине Америка капчыгына салып җибәрмәскә җан тартышкан идең. Җибәргән булсаң икән, барыбер менә авылдан әллә кайда читтә. Синең Урта Азия илләре турында ишеткәнең бардыр, әйеме? Синең бит белмәгәнең юк. Русча да, гарәпчә дә укыйсың. Таулар арасында мин хәзер. Кыргызстанда, апа янында. Әле ул башкаларны эзләп тапмакчы, китертмәкче. Белсәң, безнең якларда мондый тауларны беркемнең күргәне юктыр. Еркимбаеваны кертегез. Әти, әтеге минем уятка калган исеңдәме? Бер туган тиешле абый миннән ничек көлгән иде. Минем җүләр төсле һаман җырлап йөрүемнән. Хәтерләсәң, бергә җыелып чәй өстәленә утырган идек кенә. Шунда кунак абзый әйтеп салмасынмы? Мөнҗия бая бәдрәфтә җырлаган кебек тагын җырла әле. Барыгыз пырхылдап көлеп җибәрдегез. Мин ялудан кая качарга белмәдем. Ул чакта ишек алдында кеше йөрсә, бәдрәфкә бару бер оят эш санала иде бит. Мин җитмәсә, шунда онытылып китеп җырлаганмын. Башкалар тыңлап торган. Син әле мине юаткан идең. Янәсе көлми ул, шаяртагына, имештер, җырлаганыма исе киткән. Әти, әллә шулай рәхәтләнеп җырлап җибәримме соң? Еркимбаева, көләр чак түгел. Мөнҗия әтисе белән сөйләшеп, үзен коридорда торган сакчылар эткәләп бүлмәгә керткәннәрен тоймый калган. Тикшерүче өстәле каршында торган урындыкка ул
Бәдрәф вакыйгасын искә төшереп торганга, елмаеп килеп утырган күрәсең. Ә тикшерүченең йөзендә курку урынына елмаю чагылган яшь хатынны күрүгә, җене кытырырга өлгергән. 40-ка җитеп килгән, кызыллыгы күзәнәкләренә кадәр сеңгән, совет дошманнарына каршы көрәштә бер нинди мәрхәмәт күрсәтелмәскә тиешлегенә бөтен булмышы белән инанган бер әдәм иде ул. Әдәм дисәң, телең корыр, әдәмлеге бик чамалы калган шул. Партияның мәңге тутыкмас, искермәс үткен бер коралына әйләнүенә инде күп еллар. Шулай да башта ул үзен яшь чибәр хатынга әдәпле, итәгатьле, ышанычлы бер ир кеше итеп күрсәтеп карарга булды. Хатын-кыз хисләрендә уйнап алсам әллә, әмма күпләрне күргән ир бер күз ташлауга, Мөнҗиянең күзләрендәге горурлык белән сугарылган битараф, салкын карашын тиз тотып алды. Җиңел уен белән генә бу карашны җимерә алмаячагын чамалады. Ниятеннән кире кайтты. Каршында хатын-кызда, иратта түгел, халык дошманы баласы утыра лабаса. Тышта кичкә караңгылык иңеп бара. Алда төн. Бәлки, соңгы мәртәбә көннең бу серле мизгелен менә шулай тәрәзәдән күреп калуыдыр. Мөнҗия кичкенә тәрәзәдән күзен айырып ала алмый торды. Бары тик тикшерүченең һәр сүзенә басым ясап әйткән сораулары аны чынбарлыкка тәрәзә төбеннән өстерәп төшерде. Тикшерүче сораулары белән камчылап-камчылый. Еркимбаева, сорауларга җавап бирегез. Еркимбаев сезнең кемегез? Сез аның белән нинди мөнәсәбәтләрдә? Сез үзегезнең халык дошманы хатыны икәнне таныйсызмы? Сез халык дошманы баласы буларак советларга каршы нинди оешмаларда тордыгыз? Мөнҗия тикшерүченең акру-бакруларыннан һәм әллә нинди тупас тавыш белән бирелгән мәгънәсез сорауларыннан качарга теләгәндәй, күңеленнән кабат әтисенә дәште. Чөнки бу басымга, бу акылга сыймаслык хәлгә, сорауларга түзәрлек, чыдарлык түгел иде. Ул арада тикшерүче янына тагын берничә кеше керде. Әйтерсең, алар тикшерүче соравы бушка китмәсенгә тырыштылар. Берсе Мөнҗияне урындыктан очып төшмәсен өчен кулларын артка кайрып тотып торды. Икенчесе сорау яңгырап җавап ишетелмәгән саен тимер кебек каты куллары белән Мөнҗияне яңаклады. Мөнҗиянең күз аллары караңгыланды.